Профессорның чираттагы лекциясе тәмам булгач, курска килгән врачларның кайсыдыр сорау бирде. Әбүзәр Гиревич, әйтегез әле, диде. 8-нче палатадагы кыз ни белән авырый? Ни өчен сез аны безгә күрсәтмәдегез? Профессор кашларын җыерып берничә минут эндәшми торды. Урынсызга яки гади кызыксыну аркасында гына бирелгән сорауларны яратмый иде ул. Аннары башын күтәрде, тере кара күзләре белән залга бераз карап торды. Күзлеген салып, кафедра өстенә куйды. Ике кулын кушырды. Бу аның җавап бирергә әзерләнүе иде. Медиклар телендә зыян китерә күрмә дигән бер яхшы сүз бар. Шуны бер кайчанда онытмауыгызны үтенәм. Авыру ремонтка китерелгән җансыз машина да, телсез хайван да түгел. Ул үзе бер дөнья, бик катлаулы, бик нечкә бер дөнья. Ул кызның күзләренә игътибар итүче булдымы? Ут иде бит аның күзләре, ә җаны аучы мылтык алдында булан йөрәге кебек тетрәп тора иде. Аны газапларга минем хакым бар идеме? Авыруга урынсызга рухи травма ясау җинаять ул. Әгәр сез барыгыз да, бигрәк тә ирләр аның янына килеп тотып карый башласагыз, ул сезгә юл куяр идеме? Юк шул. Ул шунда ук чыгып китәр иде. Аннары көне буе гәрләнеп елар иде. Профессор зиһенен туплап 1 минут чамасы эндәшми торды. Күзлеген бер урыннан алып икенче урынга куйды. Догматизм һәр эштә зыянлы. Медицинада аеруча. Күп вакытта без кабатланмый, башкаларга охшамый, гомуми законнарга сыймый торган индивидуумнар белән эш итәбез. Әгәр авыруның врачтан күңеле бисә, дәвалануның уңышлы нәтиҗә бирүе бик шикле. Авыруның чиреннән тыш күңеле бар әле. Күңеле, дип профессор кулын югары күтәрде. Сократ моннан 2000 ел элек күңелне дәваламыйча, тәнне дәвалап булмый дип әйткән. Күңелнең илаһи бер нәрсә түгеллеге, бәлки реаль физиологик күренеш булуы, нервларның иң югары эшчәнлеге, кешенең психикасы икәнлеге хәзер сезнең һәрберегезгә билгеле. Үткән заманның бөек галимнәре Сергей Петрович Боткин, Григорий Анатольевич Захарин, Владимир Михайлович Бехтерев һәм башка атаклы клиницистлар тән белән күңелне бергә дәвалау бердән-бер дөрес метод икәнен практикада күрсәттеләр. Шул юлдан баруны да безгә васыять итеп калдырдылар. Бөек Иван Петрович Павловның шатлык тәнне ныгыта дигән сүзләрен дә бер кайчанда исегездән чыгармагыз. Без кешене дәвалыйбыз, чирне түгел. Хәзерге көндә медицина фәненең еллап түгел айлап, көнләп үсә баруы дентология мәсьәләсен юкка чыгармый, киресенчә тирәнәйтә, үстерә һәм катлауландыра гына. Авыруларыбыз да Чехов заманындагы авырулар түгел, күпчелеге югары культуралы кешеләр. Аларны дәвалар өчен алардан түбән тормаска кирәк.